Һәр авыл җирлегенең эшчәнлеге авыл кешеләренең тормыш көнкүрешен яхшыртуга юнәлдерелгән. Юлбат авыл җирлегенә Юлбат, Тенеки, Йосыфалан, Калатау авыллары керә. 309 хуҗалыкта 770 кеше яши. Бер төп мәктәп, 2 фельдшер-акушерлык пункты, 2 балалар бакчасы, 3 мәдәният учагы, китапханә халыкка хезмәт күрсәтә. Юлбат авыл җирлеге белән 2010 елдан Талип Рәшит улы Шәмсиев җитәкчелек итә. Авылдашларның яшәеше, җирлектәге хәл итәсе мәсьәләләр һәр вакыт аның күз уңында. Авыл халкын берләштерүче урын булган Юлбат мәдәният йортына 2019 елда милли проект буенча капиталь төзекләндерү үткәрелә. Юлбат авыл хуҗалыгы предприятиесендә хезмәт куючылар иң зур күпчелекне тәшкил итә. Шул ук вакытта хөкүмәт программаларында катнашып, үз эшләрен башлаучы фермерлар да бар. Безнең инде җирлегебездә мәктәбебез бар. Төп гомум бирү мәктәбе, 2 фельдшер-акушерлык пункты бар. Балалар бакчасы бар. Юлбатта һәм Юсфаланда Юлбат балалар бакчасының филиалы дип йөртелә инде ул. 3 авылда да мәдәният учаклары, Юлбатта инде мәдәният йорты, Тенеки, Юсфалан авылларында мәдәният авыл клублары бар. Һәм дә инде төп безнең халык эшли торган урын инде Юлбат хуҗалыгы. Дәүләтебезнең программаларында катнашып, гаилә фирмалары программасында катнашып, агростартап программаларында катнашып, егетләребез грант тотып үз эшләрен башлап җибәрделәр. Бүгенге көндә сарык асраучылар, сыер асраучылар, үгез симертүчеләр, симертүче фермерларыбыз әйбәт кенә эшләп килә. Яшелчәлек белән шөгыльләнүче фермерларыбыз бар. Сарыкчылык белән җирлегебездә 2 фермер шөгыльләнә. Аның берсе Юлбат авылыннан Абдуллин Хашим абый, икенчесе Юсфалан авылыннан Сайфуллин Инсаф. Сайфуллин Инсаф инде ул бүгенге көндә 22 елда мобилизациягә эләгеп, бүгенге көндә сугыш кырларында, Украинада сугышта, аның эше инде ул анда булып тукталып калмады. Әти-әни исә тулы көченә эшләп баралар бүгенге көндә. Соңгы 5 елны исәпкә алып сөйләсәк, әлбәттә национальный проект дип әйтәбез бит инде 2019 елны Юлбат мәдәният йорты капиталь төзекләндерелде. 2020 елны Юлбат мәктәбе һәм балалар бакчасы төзекләндерелде. 2022 елны Юлбат авылында фельдшер-акушерлык пункты эшләнелде. Мәдәният йортыннан еракта түгел 2022 ел ахырында гына файдалануга тапшырылган фельдшер-акушерлык пункты. Әлеге модульле фельдшер-акушерлык пунктын төзү сәламәтлек саклау ил күләм проекты кысаларында гамәлгә ашырылган. Фельдшер Миләүшә Бадыкова авыл халкына игелекле хезмәт күрсәтә. Республика программасы нигезендә бирелгән автомобиль эшен бер җиңеләйтсә, фельдшер ярдәмчесе штаты барлыкка килү һәм Алсу Хуҗинаның әлеге вазифага керешүе үзләренә дә, авыл халкына да уңайлыклар тудырган. Biz bu yardımcılar bizge bik kирәк иде инде. Күптәннән көтәйек инде без моны. Үзең генә булганда бүтән эшне тәртип иттереп баруда, бүтән авыл халкы белән дә эшләү шул вакытта документациясында, программасында, диспансеризациясында алып бару бик авырга туры килә торган иде. Хәзер Аллага шөкер 2 булгачтан барбер тынычлабрак эшләйбез инде. Аллага шөкер. Вызовларга чыгып киткән вакытларда да яныңда теге пунктта кеше кала дип, урынында кеше бар дип тынычлап йөрибез. Саба буенча 5 пунктта хәзер машина бар бит инде, Аллага шөкер, йөргә бик рәхәт. Тенекигә йөргә дә моңарчы җыяу йөрим инде, хәзер машина белән өлгерәм, Аллага шөкер. Халык та ярата, үзем дә халыкны яратам, халыкны яратсаң, үзең яратсаң эшләп була инде. Иң беренче чиратта үзебезнең терапевт белән, педиатр белән белешәбез инде, диагнозлар куясы булганда. Шуннан заведующийбыз да, главврачыбыз да бик әйбәт, Аллага шөкер. Авыл советы Талип Рашитович та гел ярдәмгә килеп тора. Кызлар хәлләрегез ничек, кызлар ничек, ярдәм кирәкме дип гел көнгә бер әйләнеп чыга инде ул. Һәр эшнең уңышлы булу нигезе теләктәшләр һәм ярдәм итәргә әзер туручылар булу. Авыл җирлеге эшчәнлегенә бәя биргәндә авыл халкының битарафлык позициясендә калмавы да зур роль уйный. Гомер буе Юлбат орта мәктәбендә балаларга белем биргән, туган як тарихын туплап, Юлбатым, Ямбулатым китабын чыгарган Илдар абый Сафин үз биләмәсендә тарихи музейда булдырган. Үткәннәрне, тарихны саклап кына калмыйча, киләчәккә йөз тотып, Сафиннар гаиләсе яшелчәчелек белән дә шөгыльләнә. Һәм хәришкә алыныр алдыннан авыл җирлеге
башлыгы элекке укучым Талип Рәшит улы белән киңәшәм ди ул. Гомер буе үзебезнең авылда инеш бетереп кайткач, 38 ел тарих җәмгыять белеме укыттым. Менә шундай омтылыш бар иде. Аннары менә 2014 елны шушы Юлбатым Янбулатым дигән документаль китап чыгардык авыл турында. Монда инде бөтен авыл, ветераннар, бигрәк тә авылыбызның аксакалы Алиф Наил Тимергали улы материаллар, истәлекләр алдык. Аннан үземнең хатыным Сафина Рәмзия Абделбар кызы монда күп ярдәм итте, аның күп кеше керде. Шулай ук авыл җирлеге башлыгы Талип Рашитович, без инде грант алып чыгардык бу китапны. Илдар абый хуплап алып инде Казанга берничә тапкыр барды. Шушы грантка документлар барса нинди сорау кирәк, нинди мәсьәлә кирәк дип, менә җитәкчеләрнең шулай хуплавы булмаса, поддержка булмаса, читенерәк булыр инде без ул яктан. Аллага шөкер, Талип минем үзем укучым да бит әле ул. Сүзәк минем таңы планнар бар иде. Монда инде ат алып, татар атын алып, ике татар атын алып, агач сукалар ясап, бакчада урын калдырып, сүреп карап, тырмалап карап, менә шушында килгән кешеләргә экскурсоводта, менә ат белән тырмалап карасын, чабаталар киеп. Менә ул сүреп карасын, менә малларны карасын. Менә балаларга бигрәк тә шундый планнар бар. Моның белән кызыксынучылар булырмы, юкмы киләчәктә? Ну, булар әдерәк финанс эшләре белән дә бәйле, бәлки 70-ка итеп киләбез. Булар да тормышка ашар әле. Менә авыл алга таба алга бара бит инде. Төзелешләр центрда торгач киләләр, керәләр, күрәләр. Һәм авылны тагын күрәм мин, тагын да монда зур төзелешләр, алга китеш булыр. Һәм шушы алга киткән утрауда бер кичкенә генә пишмакта, исән саулса, шушы өйдә турса, менә безнекеләр, безнең бабайлар ничек яшәгән дип әйтергә. Әле мин капканы төшердегез, ул капканы да сүттермәдем малайларга. Җирлекнең үзәге булган Юлбат авылында буш, караучысыз йортлар булмавы да күпне сөйли. Авылның бер ягында яңа урамда барлыкка килгән. Biz Юлбат авылының яңа урамында турабыз. Школьный урамы дип атала инде. Монда дөресрәге яшьләр, яшь гаиләләр урамы дип әйтсәк тә була. Монда барлыгы 10 хуҗалык бүгенге көндә, 11 хуҗалык. Яшьләр генә арендный йортлар бар, ипотека салынган йортлар бар бу урамда. Һәм үз кешеләре белән салып чыккан гаиләләр бар, яшиләр инде. Шушы җир бүленә башлагач, инде беренче чиратта без моны 14 елда күп балалы гаиләләргә бүлдек. Шушы урамның янәшәсендә Гали Ильясов урамы безнең өске якта инде ул. 2017 елны арендалы йортлар эшләнделә башлады. Һәм безнең авыл җирлегендә дә 2 йорт эшләнелде. Шушы йортлар эшлән тапшырылгач, әкренләп яшьләр җирләрне арендага алып, фундаментлар салып, программаларга кирип, ипотекаларын алып, өйләр күтәреп, шулай итеп төзелеш эшләре башланды. Әлбәттә, бөтенесе бер юлы булмый. Яңа су линиясе эшләнелде. Шушы урамга инде урамны әйләнеп бетә, 2 урамнары булып, бу бер урамда гына түгел. Әйтеп үтәргә кирәк. Газ кертелде шушы урамга. Менә инде узган ел урамытлары куелды. Юллар эшләнелде. ШПС программасы нигезендә эшләдек. Үзебезнең үзара салым акчасына эшләдек юлларны. Аллага шөкер. Эшләгән, яшәгән кешегә барлык мөмкинлекләр дә бар. Җирлектә башкарылган төп эшләр, вак-таш сатып алу, аны җыю, үзара салым акчасына башкарылган. Авыл җирлекләренең эшчәнлеге күп кырлы. Менә хәзер 2 сталык 2 айлык кысаларында башкарасы эшләр көнләп пландаштырып куелган. Юлбат авыл җирлеге башлыгы Талип Рәшит улы махсус хәрби операциядагы ир-егетләрнең гаиләләре белән дә, волонтерлар белән дә көндәлек элемтәдә. Әлбәттә, артка борылып карасак, бер 10 елга, 15 елга авыл юллары бүгенге көндәге халәттә түгел, бик начар, калиялы. Без инде аны җәй көне
периодический грейдеровать итеп, тигизләп тора торыйк. Шушы үзара салым программасы кергәч, без инде әйтергә кирәк, 99% авыл юлларын таш катламы белән җәеп чыктык. Безнең бит инде язның 2 айы апрельнең 1-сеннән башланып 31 майга кадәр ил күләм чисталык айлыгы дип игълан ителә бит инде. Әлбәттә, без бу эштән читтә берничек тә кала алмыйбыз. Безнең инде махсус хәрби операциядә 9 мобилизованный егетебез. 3 контракт белән киткән егетләребез бар. Аларны тизрәк сугыш бетеп, үзебезнең авылларыбызга кире гаиләләренә әйләнеп кайтуларын көтеп калабыз. Авыл җирлекләре эшчәнлегенең төп юнәлешләре авыл халкының яшәү сыйфатын яхшырту, кеше эшмәкәрлекне үстерү, белем бирү, сәламәтлек, халыкның торак шартларын яхшырту өлкәсендәге милли проектларны тормышка ашыру. Юлбат авыл җирлеге тарафыннан әлеге юнәлешләрнең һәрберсендә эш башкарылган, хөкүмәт тарафыннан бәяләнгән һәм аларның барысы да авылдашлар күз алдында.